Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Осун Нуриева, исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юлларны кар каплады, юл хезмәтләренә эш артты. Кыш әле башланды гына, Азнакайда язгы чәчүгә әзерлек бара. Бөгелмәдә Алексей Баталовка хәтер токтасы ачылды. Кич һава торышы үзгәрү нәтиҗәсендә төбәгебезгә кар ятты. Төн буе яуган кар нәтиҗәләреннән иртән эшкә ашыгучы автомобильчеләр дә, җәяүлеләр дә зарланмый калмагандыр. Юлларның чисталыгы өчен җавап бирүче Әлмәт автомобиль юллары идарәсе белгечләре килеп туган вазгыятькә ачыклык кертергә ашыкты. Җәй буе әзерләнсәләр дә, кыш һәр вакыттагыча көтмәгәндә җитте. Узган тәүлектә башланган явым-төшем төн буе дәвам итеп, 30 см биеклектә кар катлавы хасил итте. Кышкы аклыкка зарыккан булсак та, юлларда автомобильләр хәрәкәте кискен әкренәйде. Карның туктамый явып торуы сәбәпле машина йөртүчеләргә үтә сак хәрәкәт итәргә туры килә. Ә инде юл хезмәтләренә халыкча әйткәндә урак өсте башланды. Бүген колабыз юлларның чисталыгы өчен Әлмәт автомобиль юллары идарәсе җавап бирә. Аларның гомуми озынлыгы 350 км тәшкил итә. Шуңа өстәп 150 км тротуар, 118 км велосипед юллары да әлеге коллектив карамагында. Предприятиеда кыш белән кышкы содержаниеда техникалар бөтенләй әзер, противогаллальный материаллар тоже бөтенләй әзер. Без хәзерге вакытта төнне дә, көндез дә круглосуточно эшлибез. Кешеләр бар, техника бар, противогаллальный материал бар. Идарәнең баш инженеры Рафис Нуришанов сүзләренчә, кар ява башлагач та предприятиенең 15 берәмлек техникасы юлларда төн буе эшләгән. Иртәнге сменага аларга тагын 12 берәмлек килеп кушылган. Беренче эш итеп үзәк урамнарда машина йөрешле сыйфатта торырлык итеп чистартканнар. Хастаханә, балалар бакчалары, мәктәпләргә илтә торган юлларны чистартырга тырышканнар. Барлыгы идарә карамагында 50-дән артык техника бу юллар чисталыгын тулысынча тәэмин итәргә мөмкинлек бирә, ди баш инженер. Анда безнең 57 техника бер көндә чыкмый, инде аларның һәрберсенең үзенең техникасы бар. Безгә бүгенге көндә 27-30 техника шәһәрне тотарга җитә. Вот. Ә безнең әгәр дә җитмәсә, инде безнең уже договорлар составлять ителгән бөтенләй шит организацияләрдән без техника ала алабыз. Синоптиклар якын арада явым-төшемнәр туктамаячак, ди. Шуңа күрә юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе дә автомобиль хуҗаларына хаҗәт булмаганда бигрәк тә зур юлларга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Иртәдән бирле инде Әлмәтнең төп урамнарын чистартуга ныклап керештеләр, ләкин кар явып тора, шуңа күрә эшләр әле якын арадан туктарга күренмиделәр. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сәфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Арбаны кышын, чананы җәен әзерләде халык. Күршебез Азнакай районында да агросәнәгать комплексы оешмалары арасында техниканы кышкы саклауга кую һәм машина трактор паркында техниканы ремонтлауга әзерләү буенча конкурс узды. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре, Гостехнадзор башлыгы, Авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе һәм консультантлары составындагы комиссия техника саклауга куюның тулы әзерлеген бәяләде. Бүгенге көндә кышлату бары сенаш селс траншеяларыннан анализлар алып җибәрдек. Бер баш шартлы тирлеккә 30 берәмлек азык әзерләнде. Район буенча инде якынча 200 тоннага якын сөт савабыз. Техниканың әзерлегенә килгәндә, бүгенге көндә тракторлар 22%-ка, чәчкечләр 32%-ка, чәчү комплекслары 25%-ка, культиваторлар 37%-ка ремонтланган. Үзебезнең планлаштырылган җирләребезне эшкәртеп бетердек. Бүгенге көндә җитәрлек күләмдә семеналар салынды. Инде хәзер менә хуҗалыклар дефектовка үткәрделәр, запас частьларны барлыйлар һәм инде без задача куябыз. Яңа елга хәтле шушы запчастларны кайтартып, полный комплект бөтенесенә дә ремонт эшләрен 1 апрельгә хәтле бетерү. Тикшерү нәтиҗәләре буенча беренче урынны Союзагро җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте яулады. Икенче урынны Габидуллина крестьян фермер хуҗалыгы һәм Азнакай агрофирмасының сугайыш бүлекчәсе бүлеште. Өченче урында Таллы бүләк хуҗалыгы. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Алексей Баталовның тууына 95 ел тулуга багышлап мемориаль такта ачтылар. Тантанада Татарстан мәдәният министры Ирада Әйюпова катнашты. Чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр.
Алексей Баталовқа багышланган мемориал тақта бронзадан эшләнгән. Аның авырлыгы 150 килограмм. Барельеф авторы скульптор Россия рәссамнар берлеге бөтен Россия иҗат иҗтимагый оешмасының төбәк бүлеге Татарстан рәссамнары берлеге әгъзасы Тимофей Тюрин. Ул әлеге тақтаны ай ярым дәвамында эшләгән. Автор эш барышында темага да керә. Алексей Баталов төп рольләрне уйнаган фильмнарны карый. Ну, Баталова, я думаю, все-таки все знают, как бы из детства и по фильмам смотрели. В процессе работы я как раз и фильмы его смотрел. Некоторые. И «Дело Румянцева» первый раз посмотрел, мне понравился. И «Мать» первый раз посмотрел. Вот. Ну, «Журавли» уж несколько раз пересмотрел. Алексей Баталов СССРның халық артисты, социалистик хезмәт геройы, Бөгелмәнең мактаулы гражданы, актер, режиссер. Алексей Баталов беренче тапкыр театр сәхнәсенә 14 яшендә Бөек Ватан сугышы елларында Бөгелмәдә эвакуацияләнгәндә чыга. Барельефны ачу тантанасына Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Аюпова да килде. Я хотела поблагодарить наших общественников, которые очень бережно хранят все те имена, все те события, которые связаны с нашей землей. Высказать надежду, что дух Алексея Владимировича, он будет не только вот в этой замечательной памятной доске, но свет его души он будет согревать еще и наполнять сцену, сценическое пространство этого театра. Тантана мемориал тақта янына чәчәкләр салу белән тәмамланды. Бу көнне Алексей Баталовка 95 яшь тулган булыр иде. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәткә Таджикистанның танылган җырчысы һәм композиторы Далер Назаров килде. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган очрашу Татнефть компаниясе ярдәмендә мөмкин булды. Концерт Назаров иҗатын яратучыларны җыйды. 2 сәгатьлек чыгыш тәмамланганнан соң артист дөнья халыкларының музыка уен кораллары музеен күреп чыкты һәм безнең иҗат төркеменә үзенең тәэсирләре белән уртаклашты. Таҗик җырчысы һәм композиторы Далер Назаровның иҗаты халык һәм заманча мотивларны үз эченә ала. Ул интернет басмаларда язылганча Таҗикстанның хәзерге музыкасында, гомумән фарсы таҗик фолк музыкасында да зур йогынты ясаган һәм моны әлегәчә дәвам итә. Далер Назаров 1959 елда Сталинабадта, хәзерге Душанбе каласында туган. Туган теле дип Памир телен атый. 2 ел музыка мәктәбендә белем ала, әмма укуын ташлый. Тарас Шевченко исемендәге Дәүләт педагогия институтында рус филологиясе белгечлеге буенча югары белем ала. 79 елда Далер төркеменә нигез сала. Соңыннан ул Таҗикстанда һәм аннан читтә таныла. Назаров 20-дән артык фильмга көй язган. 2004 елда иң яхшы музыка өчен Ника премиясе номинанты да булып тора. Концертка килгән тамашачылар арасында үз кумирларын күрергә килгән якташлары да, аның кабатланмас иҗаты белән рухланучы яшьләр дә бар иде. Очень приятно, своих земляков видела. Мы в молодость вернулись. Да. Мы ведь еще молодые совсем были, начинали. Наш возраст это артисты. Мы же ровесники. Концерт тәмамлангач, Далер Назаровка Әлмәт иҗтимагый үзәгендә урнашкан төрки музыка уен кораллары музеенда күрсәттеләр. Вот гораздо интереснее, когда это масса, в которой ты видишь разных людей, и эти люди в этот момент теряют границы между собой, понимаете? Потому что мы там со сцены это очень хорошо чувствуем, что мы видим, что вот эта масса людей – это маленькая модель идеального мира. То есть мир может существовать без войн, без борьбы, без всего. Вот эта модель концерта, я думаю, что она прекрасно показывает, что люди, которые способны понимать язык музыки, они не способны причинять вред друг другу. Вот это приятно, прекрасно. Рәдифә Ногманова, Германия Малиев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә карате белән шөгыльләнүчеләр өчен семинар узды. Ул спортчыларны киләчәк ярышларга әзерләү максатыннан узды. Калабызның карате йорты һәм боец клубында шөгыльләнүчеләрнең әзерлеген безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Нефтчеләр ярдәме белән әлмәтлеләр карате йортында шөгыльләнә, рухи һәм физик яктан үсә. Ярышларда актив катнашу һәм кара билбауга омтылу һәркемнең теләге дип булмый. Мисал өчен Анжела Бубневская каратеда 8 ел. Башка спортка китсә дә, рухи үсешкә омтылып, кыз яңадан каратега кайта. После того, как я бросила плавание, я поняла то, что я не могу жить без спорта, и поэтому вернулась в карате. Вернулась я вот как только пошла во второй курс.
Karate yurtunda şөгыльләнүчеләр арасында үзләре өчен шөгыльләнүчеләрдән тыш чемпионнар һәм югары дәрәҗәдә уңышка ирешергә теләүче спортчылар да бар. На республике места занимаю. В этом году планирую на округ поехать. Ну, тренера здесь очень хорошие, тренируют дух, силу, технику. Карате я бы не назвал это даже спортом, это больше как боевое искусство. Остазлар сүзләренчә, спортның төп максаты кешелекле яшь буын үстерү. Карате я занимаюсь уже порядка 30 лет. Это была наша семейная традиция. У нас все 4 детей, и все мы занимаемся карате. Поэтому идти куда-то в другой вид спорта, у нас даже и не было, в принципе, и выбора. Лина Хасаншина, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қолабызның Мира спорт комплексы ашылышына 5 ел тулды. Аны Әлмәт спортчылары Татарстан рейсы кубогына yüzü ярышлар белән билгеләп үтте. Турнирда күрше район һәм калаларыннан спортчылар да көч сынашты. Мирас спорт комплексы бассейнында җыелган бу егет кызлар республикабызның иң көчле яшь йөзүчеләре. Татарстан Республикасы рейсы кубогы турнирына республиканың 27 районыннан һәм шәһәреннән спортчылар килде. Район җитәкчелегенең һәм Татнефть компаниясенең спорт тармагын үстерүгә керткән актив тырышлыгы бәрабәренә Әлмәтне республиканың спорт башкаласы дип тә атарга була. Бүген бездә 50дән артык спорт төре үсештә. 9 мәктәптә 5000дән артык бала һәм яшүсмер шөгыльләнә. Йөзү буенча да Әлмәтлеләрнең мактанырлыгы бар. Калабызның 12 бассейнында йөзү күнекмәләрен 2 яшьтән алып 76 яшькә кадәрге Әлмәтле үстерә ала. У нас более 3500 человек. Это не считая людей, которые с ограниченными возможностями есть. Мы хотим сюда привлечь еще не только ветеранов спортивного плавания, но именно ветеранов, которые когда-то не научились плавать. Да, не было бассейнов, они в чем-то стеснялись. То есть условия сейчас позволяют в городе Альметьевске сделать и такое. Йөзү буенча Татарстан рейсы кубогына ярышларда җиңүчеләр махсус әзерләнгән кубок, шулай ук диплом һәм медальләр белән бүләкләнде. Аны оештыручылар турнирны традицион итәргә җыена. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.